16 сентябрьдән 15 октябрьгә кадәр Кукмараның туган төбәкне өйрәнү музеенда СССР техникалары һәм тарихлары белән танышырга була. Мәсәлән, әлеге патефон 30нчы еллар башында җитештерелгән һәм ул әлеге көнгә кадәр эшли. Күргәзмәдә 60-ка якын экспонат тәкъдим ителгән. Аларның күбесен райондашларыбыз алып килде, ди Рәмилә Хәсәнова. Музейда бүгенге көндә техника тарихына багышланган күргәзмә эшләп килә. Бу күргәзмәне инде без күптән оештырырга хыялландык. Әлеге экспонатларны безгә үзебезнең якташларыбыз һәм инде туган төбәгебезнең тарихы белән кызыксынучылар алып киләләр. Күргәзмәнең төп максаты хатирәләрне яңарту, ә яшь буынны яңа техниканың тарихы белән таныштырып үзгәреш чорын күрсәтү. Күргәзмә узган атнада ачылды. Шушы берничә көн эчендә шактый мәктәп укучылары бу күргәзмәгә инде язылырга өлгерде. Укучыларга күбрәк фотоаппаратлар, видеокамера һәм радио ошый. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Сентябрьдән, Татарстан яңалыклары.